күрсәтелә, ошо көндәрдә медицина фәннәре докторы, профессор 1965-1973 елларда Башкорт дәүләт медицина университеты ректоры булып эшләгән күренекле дәүләт эшмәкәре Зәйнулла Ихсановка тактаташ асылды. Был сарага уның якташтары Силәбе башкортлары килгәйне. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы, тарих фәннәре кандидаты, Силәбе дәүләт университетының Аргаяштагы вәкиллеге итәкчесе Рәшит Хакимов. Һаумыгыз, Рәшит Шәвкәтович. Һаумыгыз. Ихлас күңелдән һезне республикала күрүебезгә шатбыз. Тәэсираттар нинди, сара нисек үтте? Уфага килүе үзе бер бәйрәм. Мине гел Уфа тарта. Бүген дә бик яхшы, мен уйдарман килдек бит. Сара бик матур үтте, йылы үтте. Бидән якташыбызга менә тактаташ асылды. Бит бик горурланабыз анман. Якташтары арасында уның тугандары нәсел дәсәбелә бар ине шикелле. Алар да килделәр. Анын туган авылынан, Мәтәле авылынан булдылар. Безмен бергә шатландылар. Гомумән, Силәбе районынан күренекле башкортлар күп кенә сыккан. Бына һез әле Зәйнулла Ихсановты без искә алдык. Ул медицина фәннәре докторы, профессоры булган. Бунан тыш, яңрак шул ук райондан, Силәбе районы, Аргаяш авыл районы, Мәтәл авылыннан тагыла бер күренекле башкорт Альберт Зәйнуллин турында ишеттек. Рәсәй герое, ул да шул авылдан килеп сыга. Ата шул авылдан, без аны үзебездән якташ итеп саныйбыз. Аны тугандары ла Аргаяш районында яшәйдәр. Аны бик яхшы беләләр Альберт Зәйнуллинде. Ул бездән Аргаяш батыры итеп саныйбыз аны. Башкорт дөньяның батыры дип саныйбыз, шулай. Дөрет әйтәгез. Махсус хәрби операциялар күрһәткән батырлыгы өчен ошо арала уга Рәсәй президенты Рәсәй герое исеме биргәйне. Ул якташтар белән кайтып сорашып та йөргәйне, шулай бит. Булды. Но одак булманы. Анын үдегез беләгез. Махсус хәрби операция әле бара. Ул анда китте. Әлбәттә, хәрбиләрнең эше башкарак. Бына билдәре якташтарыгызның менән сорашулар шулай да үткәреп торыгыздыр. Я булмаса, уларның иртәлеген мәңгеләштерү буенча нинди саралар үткәрелә Аргаяшта? Менә Зәйнулла Амин улы турында әйтеп калыйм. Аның исеме Мәтәле авылында урамга бирелгән. Анда шул урамда обелиск куелган. Аны исеменә инде икенче авылларда ла бик тырышабыз. Менә шул бездән билдәле шәхестәрдә онытмаска тактаташтар да бар, һәйкәлләр дә куябыз. Менә бездә бар Сәгыйть авылы, борынгы авыл. Анда Кулый кантон туган, аның авылы. Без менә 2012 елда без аңа һәйкәл астык. Кулый кантонга менә Ватан сугышында ул катнашкан. Башкорт полктың командиры булган, Парижга барып җиткән. Икенче авылларда ла Көдәш авылында менә Хафиз Кушаевка тактаташ куелган. Мәтәле авылында икенче зур шәхестәр бар, аларга ла бар тактаташтар. Онытмайбыз без. Шәхестәргә дә онытмайбыз. Онытмайбыз. Яшьләр арасында нинди саралар үтә? Гомумән ничек яшәй Аргаяш башкортлары? Аргаяш башкортлары һәйбәт яшәйдәр. Менә бездән менә самый һуңгы шатлыгыбыз бөтен Рәсәйдә конкурс үтте. Гаилә йылы бит быел. Менә шул 30 семья
ең яхшыларды неттеләр инде. Ейдылар, сакырдылар. Ол менә шул 30 семья арасында беден Аргаяш районынан, Силәбе өлкәннән дә бер генә семья булды. Шул Аргаяш районынан Кутлухужин семьялары. Вадим и Илсия, өс матур гына кызларман, анда картнайдар да бардылар. Хәзер селтердәләр, анда табырга була. Алар беренче урын алдылар. Аларга грант бирелде 5 миллион акча. Бу Аргаяш гаиләһе, якташларыгыз. Зур безгә шатлык. Мин әйтеп куйым инде, Илсияман, Вадим, алар икәүләр бездә Челгулла укыдылар, икәүләр диплом алдылар. Шундый матур, һәйбәт кенә семья. Менә шуның өчен горурлык та безнең район һәйбәт яшәп яталар. Матур безнең район. Аргаяш Силәбегә бик якын, күлдәр бездә бик күп. Менә ял көнне булһа, бөтен, ярты Силәбе безнең якка килә, күлдәргә, анда. Башкортстандарда сан төшермәгән юлга. Аргужа, менә безнең ул иң матур күлдәр бездә. Ял итәргә Силәбеннән киләләр безгә. Авыл хуҗалыгы бик төшмәгән, фермерлар да бездә бар. Һәйбәт кенә эшләп яталар. Бездә тырыш халык яшәй. Хәзер менә шул батар экономикага уже өйрәнделәр. Шуның өчен район әйтергә була алга атлап утыра. Һез үзегез тарихчы, тарих фәннәре кандидаты һәм туган якта өйрәнүче. Нимәләр кызыксындыра һезне Аргаяш тарихында? Мин төп темам ислам. Ислам турында мин күп кенә китапларым бар. Ядам менә Аргаяш кантон турында, Аргаяш район турында китапларым бар. Мин сыкты менә Аргаяшская земля, история, современность. Үдемдән авыл турында китап яздым. Мин үдем Туктыбай авылынан, халык арасында аның икенче исеме Табын авылы дип йөртәләр. Ул Табын ырыгы ничектер бәйлеме? Безнең Аргаяш районында күбе менә Табын ырыгы, Айле ырыгы инде. Менә шу менә безнең минем туган авылында күбе Табындар. Шуның өчен үдем авыл турында ла яздым. Менә иң һуңгы минем китабым Япон мулла. Роман Ватанда журналында менә 2023 ел сыкты. 5 журналда батылды ул. Курбангалиев турында. Мөхәммәд Габдулхай Курбангалиев. 20-нче Буат башының күренекле башкорт шәхесләренең береһе. Бик кызыклы һәм аяныслы язмышлы шәхесләребезнең береһе. Уның язмышын хүрәтләгән роман демәк бу. Демәк, Ватанда журналының 2023 елгы тәүге ярты еллык хандарында табырга була. Икенче номердан 6-нчы номерга 5 номерда сыкты, батылды ул. Китап булып көтелмәйме әле? Көтәм, мин андай өметем бар. Китап нәшрияты алдылар. Ул нидә рукописьтә инде. Алла боерга, аны юлга уйдым сыгар дип. Безнең якта бик көтәләр ул нидә китапты. Рәшиф Катович, бына Башкортстан һәм Силәбе арасында бәйләнешләр тыгыз гына ул. Силәбе башкортлары үзләре лә үдем генә тәкъдимнәре белән сыгып торалар. Башкортстан да онытмай милләттәшләребезне.
Ниндәй тәкъдимнәрегез бар һезнең тарафтан һәм Башкортостандан бәлки ниндидер ярдәм, теләктәшлек һез көтәһегездер? Мин рәхмәт әйткә килә БСТ-га. Без күп елдар йөрдек. Мин үдем күп кенә елдар, 6 ел администрацияле эштәп алдым. Хакимияттен урынбасары булдым. Ул вакытта без күп йөрдек, менә БСТ-ны нигә Силәбе өлкәенә җибәрергә. Рәхмәт, Башкортстан да нитте, безгә ярдәм итте. Без Башкортстаннан бергә хәзер яшәйбез. Менә шул телевидение бездә бик бәйләнештәр ныгыны, бик яхшы тапшыруларыгыз охшай безгә. Нинди нидер бар инде, проблемалар дип әйтергә була. Ул проблемалар Башкортстанда бардыр. Менә тел ягыннан, яшьтәрдә менә телгә якындатырга кирәк. Телефон, үдегез беләгез, компьютер бик нитә шул. Яшьтәрдә үзенә тартып ала. Моннан бик нитергә кирәк. Эштә алып барыр кирәк. Шуның өчен мин уйдым, хәзер менә шул селтердә аша күбрәк менә алып барыр кирәк. Эштә алып барыр кирәк. Эштә алып барыр кирәк. Бу яктан ысынлап та бердәмлек, без һезнең бергә бу ысынлап та уртак проблема һәм уны хәл итү кирәк. Беленәләр ул Башкортстанда ла менә шул. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт, уңышлар теләйбез һәм әлбәттә һезнең китабыгызны көтеп калабыз. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияда тарих фәннәре кандидаты, Башкортстан Республикаһының атказанган мәдәният хезмәткәре, Силәбе дәүләт университетының аргы яшьтәге вәкиллеге итәкчесе Рәшит Хәкимов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.